Авыл хуҗалыгы тармагы өчен экологик яктан чиста продукция җитештерү бигрәк тә табигатькә зыян китерми эшләү өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Бу җәһәттән республика күләмендә төрле программалар эшли, хәтта балалар да үз өлешен кертә. Шушы көннәрдә бөтен дөнья чүп эшкәртү көненә багышланган экологик атналыгы узды. Казан шәһәренең Вахитов районы 1 һәм Бала Сити Кембридж халыкара мәктәпләрендә макулатура җыю һәм эко-рәсемнәр конкурсы оештырылды. Шулай ук балалар бөтен Россия экология диктантын язуда катнашты. Торак коммуналь хуҗалык предприятиесенең төбәк операторы 1 мәктәптә чүпләрне аерым җыю өчен 2 контейнер урнаштыруы үзе бер бүләк. Әлеге оешма белгечләре чүпләрне ничек дөрес сортларга айырырга дигән темага эко-дәрес тә үткәрде. Шунысы куанычлы, мәктәп укучылары өйләрендә дә гаиләләре белән әлеге файдалы киңәшне бик теләп үти дип белдерде Кембридж мәктәбе мөдире Альбина Насырова. Махсус ресурсный центр ачып җибәрдек. Биредә безнең мәктәптә экологлар, безнең укытучылар белән бергәләшеп, балалар белән проектларны уздырачаклар. Һәм гомумән республика күләмендә без укытучыларны экология темасына юнәлтергә тырышачакбыз. Киләчәк безнең кулыбызда. Шуңа күрә без бу проблемаларны балалар белән бергә чишеп, уйланып, бу табигатыбыз турында кайгыртып яшәргә тиешбез бүген.